Республикада ауыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативы оештырыла башлагач, Лейсән һәм Айдар Бахмановлар беренчеләрдән булып бу тәкъдимне хуплыйлар. Бишкорай авыл советы авыл биләмәсе җирлегендә ярым фабрикатлар җитештерүгә юнәлтелгән Илеш агропродукт кулланучылар кооперативы булдыралар. Җитәкчесе итеп Айдар Бахманов сайлана. Тормыш иптәше Лейсән Фәтхелбаян кызы аның уң колы һәм ышанычлы таянышы. СППК Илеш агропродукт кооперативын біз 2018 елына оештырып җибәрдек. Шушы хөкүмәт тарафынан алынган 3 миллион акча белән и үзе безнең 600 мең акчаны кушып, шушы зданиеда ремонт эшләп, яңа оборудованиелар алып, 2019 елны үзебезнең продукцияны чыгара башладык. Моның инде безнең кооперативның ачу максаты яхшы иттән соя кушмаенча гына, химия кушмаенча гына яхшы итле продукция чыгарырга үзебезгә максат куйдык инде. Кооператив ачып җибәргәнче, замана белән бергә атлаучы, һәрвакыт яңалыкка омтылучы Бахмановлар гаиләсе 2007 елда үз эшләрен ачып җибәреп, халыктан ит җыеп сату белән шөгыльләнәләр. Чакмагышта үз нокталарын булдырып, уңышлы эшкуарларга әйләнәләр. 15 еллап уже ит белән шөгыльләнгән идек бит инде, шуңа күрә безнең үзебездә кулда яхшы сыйфатлы ит булгачтан без курыкмаенча тотындык бу эшкә. Халыктан ушетелгән итләрне генә җыябыз, читтән үзебезгә итләр кертмәйбез инде. Безнең менә үзебезнең член кооперативлары бар бит инде. Член кооперативларыннан тоже алар ихатада үстергән малларны җыябыз. Яшелчә шул суганнар, нил бәрәңгеләр тоже принимать итәбез инде. Аларның да монда аларның тоже өлешләре бар бит инде. Алар тоже килеп, шушы оборудованиелар белән, ниләр белән кулланылырга могут инде. Эшне башлаган чорда ук төп игътибарны сыйфатка юнәлтәләр. Цехны ачкачта эш нечкәлекләрен өйрәнү өчен Уфадан тәҗрибәле технолог чакыртып, ярым фабрикатлар эшләү серләренә төшенәләр һәм елдан-ел продукция җитештерүне, аларның төрләрен арттыруга ирешәләр. Бүгенге көндә Бахмановларның продукциялары Бишкорай, Мончыр авыллары магазиннарына, Югары Еркәйнең Бахман ит кибетенә, Чакмагыш, Бакалы районнарына һәм Уфа шәһәренә сатуга чыгарыла. Без әлеге көндә полуфабрикатлар 5 төрле пельмень, 2 төрле мантый, голубцылар, тефтели, фрикадельки, котлетлар инде, купатылар, колбасалар пешерә башладык, яз көне вареный колбасалар эшләй башладык, оборудованиелар алып инде. Шул копченый колбасалар 3-4 төрле, шуннан халыктан тоже китерәләр инде, коптиттерге итләр алабыз, халык китерә, коптит итеп бирәбез, үзебездә шушка итләр коптит итеп сатуга чыгарабыз инде. Шул бик нык яратып ала халык. Әле генә моментта менә без әле детский питаниягә кирип китергә уйлап торабыз. Менә Алла бирсә, балаларга яхшы сыйфатлы, тоже химиясыз, соясыз котлетлар, тефтели, фрикаделькалар белән обеспечивать итәргә дип планда бар инде. Сертификатлар бөтен документларда җыелган. Цехта 8 кешегә эш урыны булдырылган. Монда нигездә хатын-кызлар эшли, һәр кайсысы биредәге эш шартларыннан канәгать. Һәрберсе үз эшен яратып, җиренә җиткереп башкара. Аллага шөкер, менә 3 ел инде эшләп йөрим. 9-дан 5-кә кадәр эшләйбез. Коллектив әйбәт, Аллага шөкер. Кызлар белән уртак тел табып, киңәшләшеп, бергә эшләйбез. Мин күпчелек овощной цехта эшләйм инде, овощной цех дип аталай. Бәрәңге, суган, әршеп, турап аларны башта кул белән турадык, хәзер машина белән. Әйткәндәй, цех чит илнең һәм Россиядә җитештерелгән җиһазлар белән тулыландырылган. Хөкүмәттән кайтарылган субсидиялар яңа җиһазлар сатып алуга һәм продукция төрләрен арттыруга мөмкинлекләр ача. Безнең әле бүгенге көндә бу бинада 7 миллион 200 мең шамасында оборудование алынган. 700 мең акча кайтарылды яңадан. Шуннан соң инде менә әле ул кайтарылган акчага без яңадан яңа оборудованиелар алдык, овощерезкалар, ит кесү пышкылары, улы бөтен морозильник тагын берне алып койдык. Шуннан соң кутырлар алдык. Шул әле менә яңа ел алдыннан гына тагын хөкүмәт тарафыннан безгә тагын ярдәм килде. 270 меңләп тагын субсидия кире кайтарылды инде безгә. Тоже аларны менә ит коклай торган холодильник алып койдык шул акчага. Әлеге моментта тоже менә шуларны ит кокларга планлаштырып торабыз инде әле теге экспериментальный опытлар үткәрәбез инде. Аннан соң Алла бирсә сатуга чыгарырга дип уйлап торабыз инде.
Лейсән Фатхылбаян кызы тумышы белән Бакалы районының Иске Куян авылы салуы. Тормыш иптәше Айдар Раул улы белән 2 дистә артык Иләкшиде авылында гомер кичерәләр. 2 малай үстерәләр. Әлеге вакытта өлкән улары Айнур армия сафларында хезмәт итә. Төпчекләре Тимур 2нче сыйныфта белем ала. Айдар Бахманов Иләкшиде авылының уңган Раул һәм Зөлфия Бахмановлар гаиләсенең иң өлкән улары. Бахмановлар 5 малайга гомер биргәннәр, һәрберсен хезмәт сөючән итеп тәрбияләп үстергәннәр. Ирем ярган буразнага артына балаларны кертте. Алар шушы аның ярган буразнасыннан бик матыртып атлап киттеләр. Без инде 10 үгез, 10 сүз калып арендага алдык башта. Иң беренче булып авылда. Шуннан балалар эшләп үстеләр. Бик күп. Шәннәр шаптык, урманнар утырттык без балалар белән бергә инде. Шулай итеп, Аллага шөкер, балаларым эш сөючән булып үстеләр. Әтәсенең ярган юлын дейм инде, шушы мал белән киттеләр инде, Аллага шөкер. Барсы да бүгенге көндә семья кырдылар, бик акыллы кызлар алдылар, Аллага шөкер. Кызларыма бер сүзем дә юк, әнкәем дип кенә торалар. Бик матур итеп уныклар үстерәбез, үзем дә үстерәшәм. Аллага шөкер, кырымдагыларга. 5 малайым менә, Аллага шөкер, барсы да. Һәрберсе шулай тырышып өйләр салды. Менә әле без 4нче малай белән торабыз инде, менә 4нче малайым өйләр салып, безне калдырмады, үзеннән шулай итеп кызым белән инде улым. Шушында яшәйбез, бик матур тормыш үткәрәбез, кичерәбез. Уныкларым бик әйбәт, бик акыллылар тоже, тырышлар. Бахмановлар улларыннан гына түгел, киленнәреннән дә бик уңганнар. Үз кызлары кебек бик якын күрәләр. Аллага шөкер, тормыш иптәшләре тоже бик тырыш булдылар кызларым. Чисталар, матурлар, пөхтәләр, уңганнар, мине яраталар, мин аларны яратам. Аллага шөкер, изелеп торабыз инде. Менә Лейлем, әнкешкәем дип минәргә ничә мәртәбә звонит итәшкә киткәч, мин аны сагынып көтеп алам, сөенәм. Артурума рәхмәтлемен, конечно, тоже. Шушында митем. Акыллы, тайфаклы кызап кайтканнар өчен инде балаларга зур рәхмәт. Оныкларым яратып торалар, нәнәем дип торалар, Аллага шөкер. 5 малай кында 5 кыз, бүгенге көндә 21 балам бар, Аллага шөкер. Оныкларым белән, әлхәмдүлилләһ шөкер. Шулай, алай күзгә оныклар да йөзгә кызыллык китерми, әлхәмдүлилләһ шөкер, бүгенге көндә. Инде алдагы көннәргә аларга бәхет, тазалык, озын гомер, семья бәхетләре. Шулай итеп, һәрбер бала үз урынында булып, үзләренең теләгән теләкләренә ирешеп, яшәделәр, ирештеләр. Алдагы көннәрдә Аллаһ Тәгалә бәрәкәтле тормыш биреп аларга, исән яшәсеннәр. Үз парлары белән, Аллага шөкер. Менә шушындай матур кызлар белән, Аллага шөкер. Шулай итеп, шулай яшәп ятабыз. Эшкуарлык исә һич шиксез күп энергияны, алдан күрүчәнлекне, вакыт белән исәпләшми заман үзгәрешләре белән бергә атлауны таләп итә. Чөнки бүген кооперацияны көчле конкуренция шартларында эшләтеп, хезмәт хакын, салымнарны вакытында түләп бару өчен бизнесны отышлы итеп оештыру зарури. Заман сулышын тоеп, халык мәнфәгатен хәстәрләп, кече бизнесны үстерүдә кыю юл яручы бу гаиләгә бүген бары тик хуплау сүзләре белдерәсе һәм киләчәккә уңышлар телисе килә. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.